Табигатьнең иң матур почмагы Урта Терешко авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә дә шунда гомер итүче бик тә кадерле кешебез, яраткан әниебез, әбиебез Хамзина Рейса Расим кызы бүген 8 март Халыкара хатын-кызлар бәйрәме көнне үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый, дип язганнар безнең тапшыруга улы Ринат, кызы Гөлшат, оныгы Рафаэль белән. Олы йөрәкле, һәммәбез турында да кайгыртып яшәүче кадерле әниебезне шушы бәйрәме, юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз. Безнең әниебез күпләргә үрнәккә куярлык, матур гомер юлы узган шәхес. Ул үз тормышында киң күңеле, җылы йөрәге аркасында укытучы һөнәрен сайлап ала. Балалар ярату сәбәпле үз һөнәренә тугрылыклы булып, озак еллар мәктәптә белем бирә. Гаиләне, без балаларына да шиксез мәхәббәтен, назын тапшырырга вакыт таба. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Синең алда без баш иеп, бөтенесе өчен дә зур рәхмәтебезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләребезне генә юллыйбыз. Киләчәктә дә балаларыңның игелеген күреп, оныгыңа сөенеп, туганнарыңның җан җылысын тоеп, кайгы-хәсрәт күрми, сау-сәламәт булып, озак еллар бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Кояшыбыз, җәебез син. Син безнең сулар һава, ал чәчәкләрдәй ягымлы, иң назлы, гүзәл ана. Ай нурыннан нурлырак синең алсу йөзләрең, моңлы бер көй булып яңгырый әйткән һәрбер сүзләрең. Син йортыбыз бизәге, туар таңның син яме, еллар кебек озын булсын әнием гомерләрең. Әни, изге теләкләрдән, назлы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Рәхмәт әни сиңа барысы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын киләчәкнең якты язында. Тәрбияле, тыйнак, уңган, булганына шөкер итә. Күпне өмет итми генә сабыр гына тормыш көтә. Бала чактан әниебез күпне күргән, күпне кичергән. Бер ялгызы тормыш кырып, улын, кызын сөеп үстергән. Куркытмаган әниемне авылдагы авыр хезмәт, күрше-тирә, авылдашлар күрсәтәләр аңа хөрмәт. Син булганда авыл да бар, туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз, син ул әни, безнең терәгебез дисәк. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныгың белән бергә гөрләп яшик. Кадерле Рейса Расимовна, балаларыгызның һәм оныгыгызның ихлас мәхәббәтен алдагы җыр аркылы да сизерсез дип өметләнәбез. Бәйрәмнәр белән сезне. Бәхетле булыгыз. Ашыгыплар каршы алырга дип, әни чыккан капка төбенә. Җиңел шәләп ак яулыгын бәйләп, шәлен салып менә иңенә. Кайткан чакта безне каршы алыр,
үтәләр олы юллардан. Бизбе тартып торган кебек гөлсин, күз алдымда минем ойларда. Кайткан чакта безне каршы алар, киткәндә кул булга узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Әни, сабыр канатым син, күңелемнең моңлы бер кылы. Синең сүздән, синең теләкләрдән башлана бик тормышның юлы. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул булга узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул булга узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Чираттагы котлау хаты кабат Рәйсә Расим кызы Хамзинага багышланган. Кадерле кызым, яраткан апабыз, бүген 8 март көнне 60 яшьлек юбилейын каршылый. Дип язганнар безнең тапшыруга әтисе Расим Сабирович, сеңлесе София, кияве Ривгат, балалары Динара һәм Динар, Урта Терешка, Сызрань һәм Тольятти шәһәрләреннән бар теләкләр барланган. Балабыз 8 еллык мәктәпне авылда тәмамлап, Сызрань шәһәренең педагогия училищесына укырга керде. Аны бары 5 билгеләренә генә бетереп, 1979 елны Урта Терешка авыл урта мәктәбенә укытучы булып эшкә урнашты. 23 ел үз гомерен балалар укытуга багышлады. Ә инде язмыш сылтавы буенча 2001 елны Тольятти шәһәренә күчеп китте. Анда да ул үз хезмәтен дәвам итте. Гомер барышында 2 баласын тәрбияләп үстерде. Аларга бүгенге көндә дә нык терәк булып яши. Лаеклы ялга чыккач, ул яңадан авылга күчеп кайтты. Картаеп җиткән әтисе, газиз сеңлесе янында гомер кичерә. Кунакка килгән балаларын, туганнарын ачык йөз, сый-хөрмәт, киң күңел белән каршы ала. Кадерлебез безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәм икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган. Чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче туганыбыз. Синең өчен туган үскән җир изге булып санала. Без һәммәбез дә синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Матур киңәшләрең, якты теләкләрең өчен олы рәхмәт сиңа. Яшә кадерлебез бәхеткә күмелеп, көн саен шатланып һәм көлеп. Яшә кызым, апабыз безне яратып.
Без яшәрбез, хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек апа җирдә юктыр. Бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип уфтанып авыр син сулама. Гомернең әле уртасы бит. Алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын якыныбыз, юбилеең. Бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә җиткерсен. Хөрмәтле Рәйсә Расимовна, ихластан сезне гүзәл туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз музыкаль бүләк юллаганнар. Бәйрәмнәрегез котлы булып, үзегез бәхет шатлыкка төренеп яшәгез. Калат торган гомер мизгеле, нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Матур сүзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Булсын гомергә, мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә. Мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Рәйсә Расим кызы Алтынбаеваны 60 яшьлек гүзәл юбилее белән ихластан якын күршеләре Адилә Ахатовна, Римма, Шамил Мусиннар балалары белән, Саҗидә Сафиулла кызы Шарипова бала оныклары белән, Зөлфия һәм Рафик Давыдовлар балалары һәм оныклары белән котлыйлар. Хөрмәтле авылдашыбыз, күршебез, синең бүген матур туган көнең. Син кичкенәдән үк бу көнне яратып, көтеп ала идең. Чөнки аны кадерле туганнары, дуслары чәчәкләргә, бүләкләргә күмә булганнар. Рәйсә ханым күркәм тормыш юлын узды. Бар гомерен мәгариф өлкәсендә хезмәт итүгә багышлады. Балаларга белем бирүче, улуг укытучы вазифасын үтәде. Ул искиткеч үзенчәлекле шәхес. Тормышка, матурлыкка гашыйк, киң күңелле, бер катлы, гади, бик пөхтә, уңган, эшчән, алтын куллы кеше. Ишек алдында, бакчасында адым сайын чәчәк. Ул аларга карап сыклана, дәртләнә, күңеленә рәхәтлек ала. Яраткан кызы һәм улы әниләрен бик хөрмәт итәләр. Гомер буе киңәшчебез, ярдәмчебез булдың. Рәхмәт сиңа чын күңелдән күршеләреңнән. Кадерле күршебезгә нык сәламәтлек, рухи байлык, зур шатлыклар, тыныч, бәхетле тормыш телибез. Аяклары, куллары сызламасын, йөрәге борчу белмәсен.
Яшәсенләр күршеләрем, алар барда кайгы юк. Әҗәткә алсаң да янда, шәйгә керсәң тамак тук. Күрше хакы тәңре хакы, халкым юкка әйтмәгән. Син күршедә, күрше синдә, кайсын гайбәт итмәгән. Күрше күлән талаша дип юкка сөйли кешеләр. Мунча якса син күршедә, син юккында күршеләр. Эше булса да гел бергә, йөрми якта кыелып. Туйлар үтә бергәләшеп, күрше күлән җыелып. Мин мактадым күршеләрне, күршеп мактап сөйләгән. Гомер үтә бергәләшеп, бездә шулай көйләгән. Яшәсенләр күршеләрем, алар барда кайгы юк. Синдәй Рәйсә апа бүтән, ышан, матур кеше юк. Котлы булсын юбилеең, бергә шулай көн итик. Күршеләрне хөрмәтләшеп, йөзәр яшьләргә җитик. Кадерле Рәйсә Расимовна, бар күршеләрегез белән дә киләчәктә җылы мөнәсәбәттә яшәргә насыйплар кылсын. Ә бүгенгегә юбилеегыз котлы булсын. Насыплар булды бүгендә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сипкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне билә бала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип